Җирнең нуры кояш, кешенең нуры гыйлем. Дөнья яктыра көн белән, кеше яктыра белем белән дигән татар халык мәкальләре бүген дә үз асылын, актуальлеген югалтмый. Әлеге мәкальләр күпләребезнең тормыш маягы булып торган кебек, сезнең ихлас хатларыгыз да якыннарыгызга дәрт-дәрман бирә һәм алар безнең тапшыруда игътибарга лаек. Мәйдан телеканалында түгәрәк бәхет тапшыруы. Мин Зөлфия Шәмсуарова сезне кайнар сәламлим. Егерме 3 апрель бөтен дөнья китап һәм авторлык хокукы көне буларак билгеләп үтелә. Без күп гасырлар дәвамында белемне китап аша алганбыз. Нинди генә китаплар булмаган элек. Таш китап, сөяк, агач, тукыма китаплар. Борынгы китап язучылар каз каурые белән бер китапны хәтта 6-7 ел чамасы язганнар. Иман нурында, халкыбызның бай тарихында безгә китап бирә. Шуңа күрә бу өлкәдә эшләүче хезмәткәрләргә без шиксез рәхмәтле. Иҗат шишмәгез һәр вакыт тулып торсын. Һөнәри бәйрәмегез белән сезне чын күңелдән котлыйбыз. Исәмсез. Безне бер әйбер борчый. Без исем таба алмыйбыз. Әйт, үз исемеңне. Менә мин шундый тәкъдим. Гомер буе кеше көләчәк шул исемне. Кызларский. Әле генә сыман, изләремдә һаман син дип хыялланып йөргәнем. Түгел берәүне дә, бары сине генә, ярый әле күргән күзләрем. Әйрәкләр яна, узата бара, безнең вәгъдәләрнең аклары. Нинди юлы бәхет, икәү җитәкләши, гомер юлы буйлап атлава. Минем күңелемне, бөтен серләремне берсен генә аңлый белүче. Булмастыр ул бүтән, сине шулай иркәм, минем кебек өзелеп сөюче. Әйрәкләр яна, узата бара, безнең вәгъдәләрнең аклары. Нинди юлы бәхет, икәү җитәкләши, гомер юлы буйлап атлава. Әйрәкләр яна, узата бара, безнең вәгъдәләрнең аклары. Нинди юлы бәхет, икәү җитәкләши, гомер юлы буйлап атлава. Гомеремә, Тәүге сөюемдә, соңгысы да бары син генә. бөтенес өчен иң кадерле кешем, рәхмәтләрем яусын үзеңә. Әйрәкләр яна, Узата бара, безнең вәгъдәләрнең аклары. Нинди юлы бәхет, икәү җитәкләши, гомер юлы буйлап атлава. Әйрәкләр яна, узата бара, безнең вәгъдәләрнең аклары. Нинди юлы бәхет, икәү җитәкләши, гомер юлы буйлап атлава. Нинди юлы бәхет, икәү җитәкләши, гомер юлы буйлап атлава. Бу исемне сез бары тик икегез генә уйлап табарга тиеш. Икегез генә, бары тик икәү.
İkev? Икеу. İkev. Ничә дистә еллар бергә яшәп, балалар үстереп, туган көннәре, гомер бәйрәмнәре бергә туры килгән бик матур парга багышланган әлеге тәбрикләү. Бүген 24 апрель көнне хөрмәтле әтиебез Мифтахов Әнәс Әхәт улы һәм кадерле әниебез Мифтахова Гөлфия Хадиулла кызының туган көннәре. Әниебезгә 56 яшь тулса, әтиебезнең бүген 60 яшьлек юбилее. Алар Балык Бистәсе районы Тәберде Чаллысы авылында туып, хәзерге көндә дә шунда яшиләр. Әти күп еллар буе колхозда хезмәт иткән хөрмәтле кеше, әни тегү фабрикасында эшләде. Хәзерге вакытта икесе дә лаеклы ялда. Бүген иң якын кешеләребез әти белән әнине гомер бәйрәмнәре белән котлап, изге теләкләребезне җиткерәбез. Кадерлеләребезне уллары Фәнис, Рафис, кызлары Зөлфия исеменнән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә саулык, сәламәтлек, зур байлык, җан тынычлыгы, һаман шулай бергә бер-берегезгә терәк булып, безне шатландырып, озын-озак яшәргә язсын. Барлык теләкләрегез, изге уй-ниятләрегез тормышка ашсын. Без сезне бик яратабыз. Сез булганда өйләр ямьле, дөньяда яшәү рәхәт, барысы өчен дә зурдан зур сезгә рәхмәт. Алга таба да гөрләшеп яшигәлебез шулай, сездән безне, бездән сезне аермасын тик Ходай. Хөрмәтле Әнәс Әхәт улы һәм Гөлфия Хадиулла кызы, чын йөрәктән без дә сезне тәбриклибез. Балаларыгызның, якыннарыгызның ихластан язылган тәбрикләү хаты туган көннәрегезне тагын да ямьләндерер дип ышанабыз. Мәйдан телеканалында әлеге җыр бүген сезнең гаиләгезгә бүләк булып яңгырый. Yeni telerinde eti enni var şilek. Durmuş alıp barganlarda, balamı deyip yanganlarda, ikisi birge kirek. Bildireme şilekleri, eli var yürekleri. Eti yanında eni var, enni yanında eti. İyigezeliklerin şularının, tozalıkların şularının, birisini Huday jellemi. İyigezeliklerin şularının, tozalıkların şularının, birisini Huday jellemi. Kuşlarday sayraşıp üsttük, ömrü giyeni tegizide. Şaypalmadı barışinekler, bir yıldan bir adımdan otlauğa ikigizide. Mildireme şilekleri, eli var yürekleri. Etti yanında eni var, eni yanında etti. İyigezeliklerin şularının, tozalıkların şularının, bilsin Huday jellemi. İyigezeliklerin şularının, tozalıkların şularının, bilsin Huday jellemi. Yaşamadık de bitsiz 58 düşün. İndi yaşasagiz idi oşurgan kuşları kızının tuyup iktibar küşün. Mildireme şilekleri, eli var yürekleri. Eti yanında eni var, eni yanında eti. İyigezeliklerin şularının, tozalıkların şularının, birisini Huday jellemi. İyigezeliklerin şularının, tozalıkların şularının, birisini Huday jellemi. Tügülmesinin porşilekleri, tügülgen tulup bulmaz. Qaysı kız bulmaganda da, iki kız var şokta gibi kıyımız jılıp bulmaz. Mildireme şilekleri, eli var yürekleri.
çilekleriň şularnyň tozdalıklaryň şularnyň birsini Hudaý jellemey Tigizliklerin şularnyň tozdalıklaryň şularnyň birsini Hudaý jellemey birsini Hudaý jellemey birsini Hudaý jellemey Bildireme şilekleri elli par yürekleri Etti yanında edi var endi yanında edi Инде кунагыбыз белән таныштырыйк. Казан шәһәр филармониясе солисты, халыкара конкурслар лауреаты, Шаляпин исемендәге стипендиягә лайык булган җырчы Илгиз Зәкиев. Сине кайнар сәламлибез, Илгиз. Син дип эндәшсәм буладыр бит? Рахмәт, исәнмесез? Әйе. Күптән түгел генә 19 апрель көнне синең туган көнең булып узды. Чын күңелдән иҗат төркемебез белән сине тәбриклибез шушы бәйрәмең белән. Моннан берничә көн элек кенә синең «Моңлану» дип исемләнгән сольный концертың булып узды. Котлыйбыз чын күңелдән. Нинди тәэсирләр? Киләчәктә бу чараны байыту буенча нинди теләкләрең бар? Әйе, 16 апрельдә Чулпан мәдәният үзәгендә беренче сольный концертым узды. Билгеле беренче концерт дулкынландыра. Тамашачым бик җылы каршы алды. Мин аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Алдагы көндә дә репертуарны байытырга, яңа әсәрләр, җырлар өстендә эшләргә кирәк әлбәттә. Син зур талант иясе, Илгиз. Ә менә сезнең өлкәдә талант кына җитәме икән, әллә тышкы чибәрлек тә, продюсерлык та зур роль уйныймы? Продюсерлык турында уйлаганым юк, ләкин киләчәктә концертный директор кирәк булыр дип уйлыйм. Үзең сольный концерт куярга бик катлаулы. Әлегесен бит филармония үзе үткәрде. Мин үземнең дирекциягә, хезмәттәшләремә, режиссерга, Татарстанның халык артисты Чулпан Ринатовна Закировага нык рәхмәтлемен. Алар миңа беренче адым ясарга булышты. Илгиз, син Шаляпин исемендәге стипендия аласың икән. Ә менә бу синең зур беренче казанышыңмы? Киләчәктә казанышлар буенча шикләрең бармы? Шаляпин исемендәге премия ул минем өчен зур дәрәҗәле исем. Мин бик шат. Дельфийский уеннарында көмеш медаль алдым. Аннары Мәскәүдә халыкара Bella Watch исемле конкурста лауреат булдым. Беләсезме, кеше үзенең теләгенә ирешер өчен зур көч куярга тиеш. Бер җиңү дә көч куймыйча гына килми. Җырның теләсә кайсы жанрын син тирән һәм тетрәндергеч итеп башкарасың. Күңелеңнең бу халәте үз хис-тойгыларың өстендә зур тырышлык, зур эш башкару белән ирешеләме? Әллә моңа консерваториядә өйрәтәләрме? Әллә үзеннән үзе шулай килеп чыгамы ул? Мин инде бала чактан төрле жанрга гашыйк идем. Илһам абыйны, Муслим Магомаевны, Дмитрий Хворостовскийны, Лучано Паваротти бар дөньяны онытып тыңлый идем. Үзем дә кушылып җырлый идем. Мин музыка мәктәбен тамамладым, Аухадеев музыка училищесын, консерватория миңа ныклы нигез һәм белем бирде. Инде 8 яшьтән Созвездие йолдызлык фестивалендә катнаша башладым, призовой урыннар алып килдем. Аннары әз генә соңрак 10 яшьтәме, 11 яшьтәме инде Казанга күчкәч, мин Церковникова Людмила Романовна укытучысына эләктем. Мин аңа бик рәхмәтлемен, көчле нигез бирде ул миңа. Әлеге көндә дә без гел күрешеп торабыз, концертта да ул минем беренче кунагым иде. Церковникова Людмила Романовна зур өлеш кертте минем киләчәк иҗатыма. Барлык консерватория укытучыларыма минем зур рәхмәтем. Иҗат төркемебез шәхсән үзем Мәйдан телеканалында сине күрергә бик шат идем, Илгиз. Алла бирсә шунда очрашулар дәвамлы булсын. Бик зур рәхмәт. Ихлас җавапларың өчен сиңа рәхмәт.
жырлар ләкин жырлама ақ мұңларың улып яна бір ай тулып мені мұңланымым көңілім мұңлана ақ мұңларың улып яна бір ай тулып мені мұңланымым көңілім мұңлана Бірін едің сені бәқтім дедің өзі бәқтіңе енді сыңлама сен ақырында мен көзім ала аламын мені мұңланымым ерек мұңлана Көзім ала аламын мені мұңланымым ерек мұңлана Юққағына түгел үзгәләнә күңел ул ашқына йырақ йылларға күз яшьләрен яшер арайрак хәзер мине мұңланымым жаным мұңлана Яшьләрен яшер арайрак хәзер мине мұңланымым жаным мұңлана мине мұңланымым жаным мұңлана Мәйдан телеканалында яңгыраган җырлар бу атнада гомер бәйрәмнәрен билгеләп үткән тугры тамашачыларыбызга бүләк булып ирешсен. Тирән эчтәлекле, якыннарыгызның йөрәгенә үтемле тәбрикләүләрне кабул итүне дәвам итәбез. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына хатлар юллагыз. Бу һичшиксез истәлекле, көтелмәгән сюрприз булачак. Сорауларыгыз булса 212-27-27 телефон номерына шалтыратыгыз. Иҗат төркемебез белән сезгә гаҗәеп матур мизгелләр телибез һәм Мәйдан телеканалында яңгыраган җырлар белән илһамланырга тәкъдим итәбез. Сау булыгыз!